Есенмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Яңа маршрут Сембике проспекті бойынша зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлаячак деп планлаштырыла. Еш гаиләләргә миллионнар шалда торак сатып алуга социаль түләүләргә сертификатлар бирелде. Шолы Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафонын каршы алды. Шәһәр халкына ил, республика, район казанышлары турында сөйләделәр. Марафон шәһәрнең балалар һәм яшьләр иҗат сараенда панельле дискуссия форматында узды. Спикерлар булып, сәясәтчеләр, тармак министрлары һәм шәһәр мэры чыгыш ясады. Чарада безнең төшерү төркеме дә булды. Очрашуны Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты рәисе Леонид Якунин ачты. Ул Татарстанда милли проектларны гамәлгә ашыруга 180 миллиард сум акча бүлеп бирелүе турында сөйләде. Шуларның 130-ы федераль акча һәм 50-се республика бюджетыннан. Бу акчалар шәһәрләрне һәм авыл җирлекләрен яңартуга юнәлдерелгән. Что это гражданам дает? Гражданам дает очень много. Первое. Эти деньги все вложены в экономику, которая создает рабочие места. Люди могут получать заработную плату. И поэтому вот сегодня, это очень важно. 2023 елда педагог һәм остаз елында күп кенә чаралар укытучы һөнәренең абруен күтәрүгә юнәлдерелде, диде Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары Алсу Асадуллина. Сегодня у нас огромное количество новых школ с большими возможностями для педагогического такого процесса, для образовательного процесса, для учебно-воспитательного процесса. Наш регион – это лидер по строительству новых школ. В новых школах должны работать, конечно же, учителя, которые сегодня в ногу шагают с прогрессом, знают очень многое и отвечают очень быстро и оперативно на новые вызовы. Автоколада милли проектларны гамәлгә ашыру турында шәһәр мэры Наил Мәгдиев сөйләде. Мы за последние годы смогли построить 26 новых детских садов, 9 новых школ, большое количество отремонтировали дорог, общественных пространств. 2023 ел нәтиҗәләре буенча Чаллы шәһәр бюджетына миллиард ярым өстәмә керем алды. Бу акчалар халык куйган барлык мөһим бурычларны хәл итүгә китә, диде шәһәр башлыгы. Автобус марафонына килгәндә ул республиканың 29 районына кагылачак. Аннары Тур, Менделеевск һәм Әгерҗиккә барачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яңа маршрут Чаллы мэры Наил Мәгдиев 10-нчы маршрутны эшләтеп җибәрү планнары турында хәбәр итте. Зур сыйдырышлы автобуслар Сөембикә проспекты буенча йөри башлаячак дип планлаштырыла. График буенча тагын 36 берәмлек җәмәгать транспорты шәһәргә март аенда ук килергә тиеш. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Ольга Роговага Сөембикә проспекты буенча җәмәгать транспортында йөрергә туры килә. Шәһәрдәшебез газельләр еш кенә тулы килә дип зарлана. Аңа эләгү җиңел түгел, ди ул, һәм альтернатива кертүне көтә. Большой автобус нужен в первую очередь мамочкам с колясками, людям с ограниченными возможностями, которым просто в газельке некомфортно и невозможно доехать, а трамваи ходят тоже очень редко, и поэтому если пустили большие автобусы, это бы во многом решило проблему транспорта на Сөембике. Башка җәмәгать транспорты пассажирлары да ни өчен аларга зур сыйдырышлы автобус кирәклеген әйттеләр. Сөембикә урамыннан зур автобуслар җибәрергә кирәк. Коляска белән кирип булмай, чыгып булмай, балалар белән барып булмай. Шул кадәр күп халык эшкә барган вакытта, кайткан вакытта халык интегә. Зур автобуслар бирегез. Төп акым иртәнге 7-дән 9-га кадәр була, ди автобус йөртүчесе. Пик сәгатьләр вакытында пассажирлар саны 50-гә җитә, ди ул. Если у меня социальными картами только иногда бывает 100. Еще банковская карта 50, 150. Ну и так. 500-700 человек, наверное. За смену. Ләкин тиздән проблема хәл ителәчәк. Готовиться организационно к тому, чтобы параллельно с 5-м маршрутом уже организовать и маршрут 10-й по Сөембике. Нужно готовиться в рамках того графика, который мы имеем в части поступления автобусов.
Следующий это проспект Сеймбеке. Сеймбеке проспекты буенча маршрут мөһим һәм кирәк. Янәшәдә торак йортлар һәм социаль өлкә объектлары бар. Шуңа күрә пассажирлар агымы зур дип белдерде шәһәр мэры. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Еш гаиләләргә миллионнар чалуда торак сатып алуга социаль түләүләргә сертификатлар бирелде. Барысы да Татарстан Республикасында еш гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасын тормышка ашыру нәтиҗәсендә. Чара шәһәр администрациясендә узды. Ирле-хатынлы парлары башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салаховтан котлаулар кабул иттеләр. Тиздән яңа йортка кемнәр керәчәк? Алдагы минутларда сөйләрбез. Гариповлар гаиләсе 3 бала тәрбияли, кызлары Камиләгә 5 яшь, игезәкләр Әмирхан һәм Арысланга 2 яшь. Яшь әтияне әйтүенчә, алар балаларның аерым бүлмәләре булсын өчен торак майданнарын киңәйтү турында хыялланганнар, ләкин теләкләрен никадәр тиз тормышка ашачагын күз алдына да китерә алмаганнар. Biz мындай программада катнашуыбыз өчен бик шат, бик зур рәхмәтебезне әйтәсе килә бу программаны оештыручыларга. Бу безнең гаилә өчен бик зур мөмкинлек, үзебезнең иш шартларын яхшырту өчен. Мындай программа булгач җиңел, чөнки ипотекалар алып андай түләүләр алып бару бик авыр. Тем более соңгы вакытта, например, әле хатын һаман декретта, декретный отпуска, әле бундай доходлар юк. Бүтін авырлык минем үскә төшә. Квартирадан башка расходлар да бар. Татарстан Республикасында еш гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы 17 ел дәвамында гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә чалда гына да 1482 пар социаль түләүләр алган. Радует, что благодаря этой программе наши молодые семьи с детьми могут улучшить свои жилищные условия, прийти в новые квартиры. Вот это сейчас хлопоты и заботы, которые предстоят, да, приятные. На сегодняшний день по городу Набережной Челны 47 молодых семей состоят на учете по улучшению жилищных условий по программе обеспечения жильем молодых семей. Согласно распоряжению Кабинета министров Республики Татарстан, городу выделено 8 миллионов 369 тысяч рублей. Алар 2024 елда торак сатып алу өчен 4 яшь гаиләгә социаль түләүләр өчен билгеләнгән. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.